Саба Дулкынари телевидениесында одна информацион программасын башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез безнең бүгенге чыгарылышта. 8 март язның беренче бәйрәмендә гүзәл затларыбыз тәбрикләнә. Без сайлауга барабыз. Саба районында сайлау алды кампаниясы оешкан төстә үтә. Әйләнә тирә мөхитне саклау бүгенге көндә иң актуаль темаларның берсе. Моннан беркемдә берничек тә читтә кала алмый. Чөнки табигатьтән башка яшәү мөмкин түгел. Саба бу яктан алга киткән районнарның берсе. Үрнәк алырга, тәҗрибә уртаклашырга бик күп җирләрдән киләләр. Чираттагы материал Россия Федерациясе Дәүләт Думасының экология һәм әйләнә тирәне саклау комитеты рәисе Владимир Бурматовның безнең райондагы эш сәфәре хакында. Шушы көннәрдә Сабага эш визиты белән Россия Федерациясе Дәүләт Думасының экология һәм әйләнә тирәне саклау комитеты рәисе Владимир Бурматов килде. Мәскәү кунагын Татарстан Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадыев һәм районыбыз башлыгы Рәис Миннаханов кабул итте. Алар иң элек Евроакцент Саба җәмгыятендә пиелопластиктан ясалган җепләрдән резервуарлар эшләү технологиясын карадылар. Идел елгасына пычрак сулар агып төшүен туктату чараларын күргәндә, Евроакцент Саба җәмгыяте продукциясына сорау зур булачак. Владимир Бурматов лесхоз орлыкчылык селекция үзәгендә дә булды һәм комплексның эшчәнлегенә югары бәя бирде. Рәис Миннаханов очрашуда катнашучыларга ылыслы агачлар күркәләрен эшкәртү линиясының һәм теплицаларының җитештерү куәте турында сөйләде. Саба урманчыларының башка төбәкләрне дә орлык материалы белән тәэмин итүгә әзер булуларын белдерде. Мәскәү депутаты Татарстан тәҗрибәсе уникаль булуын һәм пилот проектын яклауын комиссия аппаратына тапшырачагын белдерде. 5 март көнне башкалабыз Казанда ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы республика конкурсының финал этабы узды. Безнең районнан делегация составын районыбызның төрле тармакларында зур уңышларга ирешкән гаилә учакларын сүндерми саклаучы ханымнар тәшкил итте. Язның беренче бәйрәме халыкара хатын-кызлар көне якынлашканда, бу гүзәл затлар өчен республика җитәкчелеге белән очрашу зур горурлык. Ел хатын-кызы конкурсы инде ул республика күләмендә 18нче тапкыр үткәрелә. Бу ел аның безнең финал өлешенә Сабадан 4 хатын-кыз бара. Алар алдан безнең сайлап алу туры булды бит районда һәм алар 4-се дә безнең Балтачта үткән зона турында катнаштылар һәм бик күркәм чыгыш ясадылар. Алар һәрберсе үз эшләренең усталары, бик матур чыгыш ясадылар сәхнәдә, үзләрен күрсәттеләр. Бәйгедә катнашучылар авыл хуҗалыгында, мәдәният, мәгариф һәм журналистика өлкәсендә уңышлы эшләүчеләр. Алар Курсабаш авылыннан терлекче Айнас Шайнурова, Олы Кибәчедән китапханәче Гөлүсә Фатыйхова, Саба Дулкыннары телерадио компаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова һәм Саба гимназиясында директор орынбасары Лариса Шамсетдинова. Аларны Олы бәйрәмгә район башлыгы Рәис Миннаханов үзенең изге теләкләрен, истәлекле бүләкләр белән озатты. Район тормышына хезмәтләрен керткән ханымнарга тирән рәхмәтләрен җиткерде. Бик күңелле мизгелләр кичерәбез инде, менә кызлар белән дә сөйләшеп алабыз. Ә менә бу бәйгедә катнашу инде мин әйткәнемчә инде безнең Саба Дулкыннары телерадио компаниясының һәрбер кешесенең зур җиңүе дип саныйм, чөнки минем җиңү генә түгел, безнең барыбызның да тагын бер мәртәбә әйтәм, Саба район мәдәният йортына, үзебезнең Саба Дулкынары телерадио компаниясе коллективына зур рәхмәт. Мондый җиңүләрдә катнашу җиңел түгел, авыр, җаваплы. Чөнки монда район данын якларга кирәк. Менә шушлай районның данын яклап, шушындый зур бәйрәмнәргә бару үзе бер горурлык. Вы знаете, в преддверии такого праздника, Международного женского дня 8 марта, и то, что вот именно мне предстоит сегодня участвовать в этом событии, в этом знаменательном событии, конечно же, мне кажется, не только я, но и любая женщина будет испытывать самые такие волнующие моменты. Это, конечно, большая гордость побывать на таком мероприятии. Вообще смысл моей профессии заключается в первую очередь в работе с детьми. Я считаю, что только настоящий педагог, истинный педагог, который действительно живет в ногу со временем, понимает детей, понимает подростков, понимает молодежь, только такие люди, они способны работать в школе. И то, что я уже в школе более 20 лет, вот, и благодаря работе с детьми, благодаря работе с подростками, со старшеклассниками, вот, я не отстаю от современности, вот, стараюсь не отставать от самих детей. Делегация белән районның профсоюз комитеты рәисе Гөлназ Нигъмәтҗанова җитәкчелек итте. Әлеге теманы дәвам итеп,
Кеше районыбыздан бер төркем хатын-кызлар, алар күп балалы аналар һәм опекунга бала алучылар Казан каласында зур бәйрәм чарасында булып кайттылар. Иртәдән аларны Саба муниципаль районы бинасының зур залында район башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов каршы алды һәм тәбрикләде. Күркәм һәм улы җанлы ханымнарга үзенең иң җылы теләкләрен әйтте, гөлләр тапшырды. Мәрхәмәтле әниләр белән без дә очраштык. 2006 елны алдым 2 кыз. Нурлат детдомыннан алып кайттым. Аның берсе инвалид булды инде. Үзем белеп алдым. Инде мин аның ансын төп шунсын алырга дип баргач, икенчесе миңа инде әни миндә синнән кайтым әле дип килеп асылында басыштан килеп төште дә. Асылында миңа мин отказ бирә алмадым. Бер документ белән 2 кыз алып кайттым. Улы ата бик строгий иде бит инде. Хәзер инде улысы чыгып китте. 23-24 яшьтә Казан шәһәрендә бебиеп кайтты. 5 айлык малай үстерәләр. Бәрәкәй янымда 9 классны бетерде. Сосновкада, Кировский областының Сосновкасында тегүчелеккә укый. Һәр даим барып хәлләрен белешеп торабыз, алып кайтабыз, алып китәбез, каршы алабыз. Гел шушындай хәрәкәттә яныбызда шушы кызыбыз бар. Үзенең 2 баласы янына 7 баланы сыендырган Надира ханым яныннан китәсе дә килмәде. 7 алдым, үземнең 2, үзебезнең 9 бала. Әйбәт Аллага шөкер. Балаларыгыз хәзер кайда? Берсе өйләнде, Казанда трак квартирасы бар. Баласы бар, малайы бар. Калганнары өйдә, берсе армиядан кайтты, 22 яшь була. Булышалармы сезгә, эшлиләрме? Эшлиләр зиракат. Бергә бөтенебез дә эшлибез дә, бергә яшибез, әйбәт Аллага шөкер. Бер зарнана торган җирләре дә юк. 22 яшьлек армиядан кайткан малаем да эчми дә, тартмый да, бик әйбәт, бик акыллы, Янелдә укый. Аның сеңлесе бар, 18 яшь була октябрьдә. 16 яшьлеге бар, 14 яшьлеге бар, 13 яшьлеге бар, 9 яшьлеге дә бар. 9 яшьтә тулмады әле, 2нче класста укый. Бала алуга нәрсә әтәрде сезнең? Ничек уйладыгыз шулай? Просто җәтим балаларга шундый ни итәсе килә. Җәтим балаларны карап, үзебезгә савап эшлисе килә. И балаларга што бер рәхәт булсын. Күп балалы хатын-кызларыбыз районыбыз горурлыгы. Байлар сабасыннан Гөлнара Сагитова гаиләсендә бүген 9 бала үсә. Сатыштан Дурсун Мурат Ниязова гаиләсендә 7 бала тәрбияләнә. Курсабаштан Гөлназ Ибраева, Шыңардан Гөлзилә Маликова, Байлар сабасыннан Раушания Ракова, Шәмәрдәннән Инҗи Яббарова, Сабабаштан Эльвира Файзрахманова, Шәмәрдәннән Зөлфия Яруллиналар ана даны медален горур йөртәләр. 18 март Россия Федерациясы президентын сайлауларга да санаулы көннәр калып бара. Илебез әлеге сәяси вакыйганы зур хәзерлек һәм шул ук вакытта дулкынлану белән каршы ала. Сайлау алды кампаниясе барышында Саба район мәдәният йортында үткән чарадан әзерләнгән сюжетка күз салыйк. Илебез президентын сайлау иң мөһим вакыйгаларның берсе. Ул якынашкан көннәрдә без гадәттәгедән артык берләшәбез. Илебезнең киләчәге турында ешрак уйланабыз. Район мәдәният йортына районыбызның иң актив, сәясәткә битараф булмаган кешеләре җыелган. Бүген биредә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле чыгыш ясаячак. Аңарча халыкка район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов мөрәҗәгать итте. Гомумән әйткәндә, ил үзенең яңа киләчәген сайларга җыена. Инде мен шаным калам алар исә, сез үзегезнең сайлауларга килеп, үзегезнең кабиналарга кергәч, үзегезгә лаеклы кандидатны сайларсыз дип шанып калам. Инде бүгенге мәдәни чарага килгәндә, бу безнең президент Татарстан Республика президентының буйрыгы нигезендә шушы мәдәният министрлыгына бурыч иттереп куелган, шушы сайлаучылар белән очрашып, матурларга концерт формасында тәкъдим итәргә дип. Саба тамашачысын иң элек сәхнәдә артистларның киеме, югары зауыгы үз-үзләрен тоту рәвеше таң калдырды. Ансамбль артистлары татарның бай мәдәниятен, халкыбызның бар сәләтен, матурлыгын ачып бирә. Программабызда безнең халык җырлары, композиторларыбыз әсәрләре, ансамбльнең 80 еллык тупланган тарихында булган шушы җырлар, биюләр безнең халкыбызның күңеленә бүген хуш килер дип уйлыйбыз. Без бит инде чит илләрдә күп йөрибез, Россия регионнары буенча күп йөрибез. Менә әле безнең яңа программадан җырларыбызны әле Татарстан халкы күрмәгән әйберләрне, әсәрләрне, кайберләрен беренче тапкыр безнең Татарстан халкына да күрсәтәбез.
Артистларның һәр чыгышы көчле алкышларга күмелде. Мондый чаралар хезмәт кешесен чын мәгънәсендә ял иттерә, ә лаеклы ялда булучыларның тормышына үзгә бер ям бирә. Концертларга бик яратып йөрим. Сайлау алдыннан булачак бу концертлар безнең өчен бик мәртәбәле, әйбәт концерт. Сайлауга барачаксызмы? Сайлауга әлбәттә барачакбыз, Алла бирсә, бик яратып йөрибез. Сайлау булган саен. Мәдәният йортына төштем. Бик матур концерт бара. Гүлиде ятып кына булмый бит. Күбрәк аралашырга кирәк. Казаннан кадәр концерт килеп, өйдә ятып булмый бит инде. Иптәшләр, йөрегез, килегез. Инде сайлауга килгәндә обязательно барабыз сайлауга, үзебез теләгән кешене сайлыйбыз, Алла бирсә. Моңлы җырлар, аларны башкару осталыгы, гармон, тальян моңнары да күңелләрне җилкендерде. Сәхнәдә якташыбыз Марсель Вагызов та җырларын бүләк итте. Шаян биюләр ям истәде. Заман ничек кенә үзгәрсә дә тамырында татар каны агучы кешене халкыбызның кабатланмас милли моңнары, гореф-гадәтләр үзенә тарта. Соба аграр көллиятендә яшүсмерләр арасында хукук бозуларны кисәтү темасына республика фәнни-гамәли конференциясе булып үтте. Аның эшендә республиканың урта һөнәри белем бирү учреждениеләре, мөгаллимнәре катнашты. Яшүсмерләр арасында хукук бозуларны кисәтү һәм бу юнәлештә даими максатчан эш алып бару һәр вакытта да актуаль. Узган атнада шушы хакта сөйләшү һәм Саба аграр көллиятендә эшнең ничек куелышы белән танышу өчен Казан, Шаллы, Әтнә, Балташ, Тәтеш җирлекләрендә эшләп килүче 20-дан артык урта һөнәри уку йорты мөгаллимнәре җыелды. Бу тема соңгы елларда бик катгый, бик проблемный дип әйтсәк тә була инде, чөнки профилактика правонарушений ул безнең соңгы вакытта балалар арасында нарушениелар бик күп була башлады. Нарушениене булдырганчы аны кисәтүе дөресрәк дип уйлыйбыз без. Безнең аграр көллиятендә бу направление буенча, бу юнәлештә бик зур эш башкарыла. Закжаминович моңа зур әһәмият бирә безнең тәрбияви эшкә. Чөнки белемле специалисттан аермалы буларак, ул тәрбияли специалист әйбәтрәк дип уйлыйбыз, чөнки ул тәрбия аша белемне үзе ала һәм эшенә дә икенче төрле карый. Безнең базада бу семинарның үтүе безнең еллык планга кертелгән Мәгариф министрлыгында. Безнең, чөнки безнең эшләребездә бик күп күрсәтерлек эшләребез дә бар. Менә итәнге ул линейкалар, йөгерүләр безнең, концерт программалары безнең, кружоклар, балаларның кружокларда шөгыльләнүләре безнең моңа дәлил булып торалар. Мондый дәрәҗәдә бу эшне оештыру әле бер җирдә дә юк. Без монда теге пионерларда дисәк тә була. Шуңа без менә монда килгән колледж вәкилләренә, безнең монда төрле колледждан укытучылар да бар, зам директор урынбасарлар да бар, тәрбиячеләр дә бар.
безнең республика буенча, республика җиренә килгәндә, алар инде менә бүген без аларга үзебезнең эшләр белән күрсәттек. Дөрес була, чөнки безнең әти-әниләр белән без бик нык элемтәдә торабыз. Чөнки әти-әниләр белән безнең группа җитәкчеләре даими сөйләшеп торалар. Безнең укытучылар, кураторлар дип әйтәбез, алар безнең балаларның өйләренә йөриләр. Аларның өйдәге тормышларга танышалар. Берәнди проблема юк микән, алар белән итәбез. Без шул бик нык элемтәдә авыл совет җитәкчеләре белән торабыз. Глава поселениеләр белән инде бик каты элемтәдә торабыз. Бу безнең районда гына түгел, бу безнең чит районда, Балтачта да, Кукмарда да, Теләшәдә, кайсы студент безнең кайсы районда, кайсы авыл советыннан килгән, без алар элемтәдә торабыз. Чөнки без кайр вакытта без алар белән дә алар ярдәмендә мохтаҗ. Чөнки аларга әйтеп тоже профилактика үткәрелеп барган. Саба аграр көллияте яшүсмерләр, студентлар белән эшне һәр яктан уйлап оештыра. Бу эшкә укытучылар коллективы әти-әниләрне дә җәлеп итә. Физик тәрбия, спорт һәм рухи мәдәни тәрбия юнәлешләренә аеруча басым ясыйлар. Нәтиҗәдә бер генә студент та хокук саклау органнарында исәптә тормый. Башка уку йортларыннан килгән мөгаллимнәр дә Саба аграр көллияте эшчәнлегенә югары бәя бирде. Я думаю, что в городской среде особо остро стоит этот вопрос, но в то же время я по себе чисто сужу. Когда я училась, я из Башкортостана, у нас в районе не было такого техникума. Возможно, поэтому много было таких явлений, как очень распространено было алкоголь, табакокурение именно среди девушек, среди моего поколения. Я надеюсь, что так как в этом районе есть такой техникум, то среди молодежи такие явления не распространятся, и они реально вырастут хорошими, трудящимися и духовно богатыми личностями. Чынада менә бүген әйтергә кирәк, укыту процессында менә төп проблемалар берсе балаларның менә шушы ничек әйтергә кирәк инде законны бозу, яисә менә җәмгыятькә карата шундый каршы булган гамәлләр куллану. Һәм менә мин үземнең бүгенге булачак чыгышымда алдым инде бер шундый статистиканы, менә безнең республика буенча нинди эшләр башкарыла. Һәм инде балаларның әйтергә кирәк, менә шушы интернетлардан ничектер менә тартып алып, аларны бүген шундый менә сезнең Саба аграр көллиятендәге кулланылган чараларны менә ешрак тартып шуларга аларның вакытларын менә шушы файдалы гамәлләргә тартырга дип уйлыйм. Һәм чыннан да менә бу проблеманы решайту, то есть чишү, ул инде бер әйтергә кирәк, укытучыларның гына түгел, барлык җәмгыятьнең, ата-аналарның да, семьяның да роле монда бик зур. Һәм чыннан да соңгы елларда без күрәбез, әгәр дә менә шушы статистикага караган вакытта 53%-тан артыграк менә балалар әйтергә кирәк үзләренең күп вакытларын 8 сәгатьтән артык интернет артында утыралар. Һәм инде шул вакытта әйтергә кирәк дип менә шушы тәртип бозуларның артында трамин шушы тәрбия эшләренең дөрес оештырылуына юнәлтергә кирәк. Менә шуның өчен яшь буын ул уку белән генә түгел, үзенең әйтергә кирәк сәләтен үзешчән сәнгатьтә дә, спортта да, хезмәттә дә һәр вакытта күрсәтергә тиеш. Урта һөнәри белем бирү учреждениеларында эшләүче мөгаллимнәр яшүсмерләр арасында хокук бозулар белән даими очрашып тора һәм аларны бергәләшеп эшләгәндә генә җиңеп була. Конференцияда катнашучылар да шушы фикерне җиткерде. Районыбыз ел язмасы булган Саба таңнары газетасы укучылары арасында янә конкурс үткәрде һәм җиңүчеләрне ачыклады. Тулырак Гөлназ Гатауллина сюжетында. Бу юлы бәйге 23 февраль ватанны саклаучылар көненә багышланды. Редакция хезмәткәрләре үзләренең интернет сайтында һәм газета битләрендә районыбыздагы оешма предприятиеләрне җитәкләүче 8 кешенең, ягъни 8 җитәкченең фотосурәтләрен урнаштырды. Фотосурәтләр 2 этапта куелды. Беренчесендә аларның балачак фотолары булса, икенчесендә җитәкчеләрнең армия хезмәтендә төшкән фотолары иде. Газета укучыларына шуларның кемнәр булуын ачыкларга кирәк булды. Һәм конкурсның исеме дә җитәкчене таныйсыңмы дип аталды. Әлеге бәйге сайтка керүчеләрдә дә газетаны алдыручыларда да зур кызыксыну уятты. Җавапларны шалтыратып та әйттеләр, диде конкурста җиңүчеләрне тәбрикләү чыгышында Саба таңнары газетасы редакциясе баш мөхәррире Рөстәм Исмәгыйлов. Сүз дә юк. Ниндидер истәлекле даталарга гына бәйле рәвештә түгел, көндәлек тормышта. Хәзер менә язгы эшкә тотынабыз. Шул тематикада җәйге чорда
бер даталарга гына бәйле түгел, чын барлыгында инде төрле тематикада оештырасыбыз килә. Ул максатыбыз нәрсәдә газета укучылары белән ике арадагы элемтәне булдыру, алар белән аралашу, нәрсә киңәш итәләр, нәрсә җитеп бетми, безнең тарафтан нәрсә эшләнеп бетми, буларның барысында гына инде без уртага салып сөйләшәсебез килә һәм шушы кимчелекләрне бетерәсебез килә, яхшы якка гына булдырасыбыз килә. Конкурска 35 җавап килгән һәм җиңүчеләр ачыкланган. Байлар сабасыннан Сония Сафина, саба баштан Люция Минегараева һәм байлар сабасыннан Гөлнара Гатауллиналар җитәкчеләрне танып тулы һәм дөрес җавапларны юллаучылар. Хезмәтнең җимеше ул әлбәттә бүләк. Конкурсны откан хатын-кызларга чәчәк бәйләме һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Үзебезнең чыга торган Сабатаңнар газетасын яратып укыйбыз, алдыртабыз, гомер буе дип әйтсәк тә була, үземне белгәннән бирле. Сайтына да керәбез, хәзер заманча инде кайберләрен кабатлап укыйбыз, газет юкка чыкса сайттан эзләп табабыз. Әбиләребез дә ярата, эштә дәген. Бу конкурста сөенеп катнаштык, күңелле булды. Үземнең эшли торган шурнында хайран кешене аякка бастырдык дисәк, булар танысыңмы дип. Газета хезмәткәрләренә шундый конкурслар уйлап торган өчен рәхмәтемне әйтәсем килә. Беренче катнашуым, беренче җиңүем, шуңа күрә бик дулкынланам. Моңа кадәр менә шундый конкурслар үткәргән вакытта да Сабатаңнар газетасы сезнең ул конкурсларда титебәтеңне катнашып кына түгел, менә шул конкурсларның җавапларын эзләп караганыгыз булдымы? Эзләп караган бар, җибәреп булай катнашып караганым юк. Эзләп кызыксынадыр. Узган ел булды бит инде җитәкче хатын-кызлар, анда караганым. Быел катнашып караган уйладым, һәм җиңдем. Сабатаңнар газетасы белән иң куеп эшлибез инде. Безнең авыл хуҗалыгы районы буларак Саба газетабыз иң беренче яңалыкларны авыл хуҗалыгы турында алар язалар күп итеп. Бөтен авыл яңалыкларын, районыбыз яңалыклар, районыбыз сулышын шуннан белеп торабыз. Редакция журналистларының мондый бәйгеләр белән халыкны җәлеп итүе, ул әлбәттә аларга тагын да якынаю теләге. Алга таба да кызыклы бәйгеләрдә катнашырга чакырып кала алар. Кавый Байкиев исемендәге Икшерма кадет мәктәп-интернаты коллективы февраль айында иң зур бәйгедә Бөтен Россия Победа хәрби спорт уеннарының республика этабында беренче урынны яулады. Тантаналы линейкада җиңүчеләрне бүләкләүгә багышланды. Биредә хәрби формадан йөриләр, казармада яшиләр, чәс биреп исәнләшәләр. Карап торышка үзе урта мәктәп, үзе армия бу. 2013 елдан кадет мәктәбе статусын алган уку йортында төрле төбәктән килгән балалар белем һәм ныклы хәрби күнекмәләр алалар. Февраль айында исә хәрби патриотик тәрбия мәсьәләләренә аеруча басым ясала. Бүгенге көндә безнең мәктәптә барлыгы 190 бала укый, шуның 89-ы казармада торып укыйлар. Бу инде безнең балалар Татарстанның төрле районнарына килгән балалар. Февраль айына килгәндә безнең балалар дөрестәндәге бу патриотик направлениесе белән бик каты эшләп алдылар. Алар ике төр ярышта катнаштылар. Менә аларның нәтиҗәләре безнең бу сөкендә күренеп тора инде. Победада алар 10-нчы дагын нәтиҗәле эш күрсәткәннәр инде. 15-нче елда, 16-нчы елларда дагын урын алып кайтканнар. Бу победа ярышы безнең инде иң зур ярыш. Шушында җиңгән команда безнең Татарстанның данын яклап, всероссийский Россия күләмендә яклап чыгачаклар. Эш нәтиҗәле бара. Моның инде нәтиҗәсе безнең ОБЖ дәресләрен алып баручы укытучыбыз Александр Владимировичның эш нәтиҗәсе һәм инде коллективның нәтиҗәсе дип әйтәсе килә. Плюс балаларның үзләренең тырышлыгы. Балалар тырышмаса, без ничек кенә булса тырышсак тагын нәтиҗәсе булмас дип уйлыйм. Шуннан соң инде алар барып тагын спартакиадада катнашып кайттылар. Спартакиадада беренче урынны алдылар балалар. Бик күңелле булды. 22 көнне без үзем дә бардым Миланда. Барлыгы Татарстанда 15 кадет мәктәбе бар. Шушы 15 кадет мәктәбе арасында безнең балалар инде беренче урын алып кайттылар. Биредә сәгать 2-гә кадәр мәктәп программасы үтелә. Аннары кичке 7-нче артта кадәр кадет программасы белән түгәрәкләр эшли. Хәрби гамәли спорт ярышларына ныклы көндәлек әзерлек алып баралар. Һәм моның өчен биредә материал техник базада яхшы. Безнең балалар барган сайын нинди генә ярышта катнашсалар дагы аларга призовой фонд бирелеп барыла. Менә безгә алдагы ярышта катнашып, балалар нәтиҗәле эш күрсәтеп беренче урынга кайтканнан соң мәктәпкә лазертак автоматлары бирелде. Аннан соң электронный тир бар безнең.
Әйтәсе килә, һәр вакытта дагы менә шушы яңалыкны кертеп барабыз мәктәпкә. Икшермә кадет мәктәбе укучылары яулаган кубокларның һәрберсе тырыш хезмәт белән яулана. Күчмә кубокларны үзләрендә калдыру елдан-ел зуррак әзерлек таләп итә. Тантаналы линейкада исә Победа хәрби патриотик уеннарның җиңүчеләрен бүләкләү булды. Бу алар омтылган иң зур җиңү. Икенче ел рәттән ярышларда балаларның хәрби спорт әзерлегенә түгел, төрле фәннәр, математика, физика, җәмгыять белеме, рус теле буенча белемнәре дә тикшерелә. Бу елдан башлап Татарстан Республикасында фән олимпиадалары кадетлар арасында айрымда үткәрелә башлаган. Гомумән, район күләмендә үткәрелүче фән олимпиадаларында 15 призы урыннары һәм математикадан 1 җиңүләре бар. Биредә укучыларның күбесен бер максат – хәрбиләрчә яшәү берләштерә. Мәктәпнең тормыш иминлеге нигезләре фәне укытучысы Александр Петров исә уртак тырышлык булганда гына җиңүләргә ирешеп була дип саный. Менә бу җегетләр, кызлар безнең инде 7нче класстан әзерләнеп, теге 1 елда гына түгел, 1 айда гына түгел, 7нче класстан без әкрен генә шуңа бардык. Ләкин минем әйтәсе килә, өлкән класслар турында да, алар да менә шул байракны, бүген без җиңгән байракны 2 ел җиңеп алганнар һәм без тагын бер тырыштык аны алырга ярышта. Бу балалар менә 7нче класстан, мин рәхмәтле аларның әниләренә, укытучыларга безне аңлап, балаларны ярышларга җибәреп, минем менә алар белән эшләү дәверендә беркайчан да бернинди авырлык юк. Алар ярты сүздән аңлыйлар, нәрсә эшлисен аңлыйлар һәм бер-берсе белән шундый әйбәт мәсәбәттә, сөйләшүдә, гел дусларча бер-берсен поддержать итеп, ярыш инде ул ситуациялар разный була. Кемдер авыртып китә, кемдер эшләп бетерә алмый, кемнеңдер нәрсәдер дөрес чыкмый, аңа карамастан алар бер булып, бер команда булып, гел бер-берсен поддержать итеп, шулай итеп менә ярышларда йөрибез һәм безнең инде алда иң зур бурычыбыз. Мин инде әйттем, менә без Севастопольдә 9нчы урын алган идек, Волгоградта 5нче урын алдык һәм бик Мамаев Курганда, Родина Мать янында бүләкләнделәр бу балалар да бар алар арасында. Быел инде менә Мәскәүдә үтәчәк ярыш, и безнең бурыч эшлеккә керергә. Яшермибез, менә шуңа тырышачакбыз, бөтен көчне куячакбыз. Бу август айында булачак. Ярышларга бик ныклап әзерләнсәң дә, көтелмәгән хәлләргә дә әзер булырга кирәк. Менә мәктәптә тырышабыз, әзерләнәбез, тегендә баргач, бөтенесе эшләп бетереп булмый, алар тагын да әйбәтрәк эшләсәгә кирәк. Мин аларга гел әйтәм инде, эшләгез, менә ничек мәктәптә эшлибез, шуны гына эшләгез. Кирәк түгел, көчлерәк, кирәк түгел, сез булай да молодцы дип әйтәм. Но алар инде менә тизрәк эшлибез дип, кайсы вакытны ниндидер замечаниелар алалар, итәләр. Шуңа психологически алар готовы. Но аңа карамастан, наверное, аларга да авыр. Аларга да авыр, ярыш инде ярыш, бөтенесе карап тора, бөтенесе оценивать итә. Һәм инде менә мин әйткәнемчә 4нче ел без тырышып урыннар алабыз. Безне инде 2нче тегенидән карыйлар күзлектән. Менә булар победительләр, булар гел 1нче урын алалар һәм бездә эзлиләр, ошибкаларны эзлиләр, безнең замечание эзлиләр, калган руководительләр да, судьялар гына түгел, судьялар молодцы. Кадетлар да үзләренә булган ышанычны акларга тырышалар. Үзләрен хәрби хезмәткә багышларга җиңүчеләр да шактый. Икшермә кадет мәктәбен тәмамлаган 10ннан артык укучы бүген хәрби юнәлештәге уку йортларында укыйлар. Команда белән чыгыш ясау укучыларны тагын да берләштерә, җиңүләр яуларга ярдәм итә. Больше всего мне нравится на соревнования ездить. Что я могу сказать о победе? То, что мы победили, это было с честью, с достоинством, и собираемся поехать в Москву, побеждать на России. Мы победили за счет того, что мы были командой, сплоченной. Не то, что даже командой, а семья. Мәктәптә 9нчы ел укыйм, кадетский мәктәптә 5нче ел укыйм. Мәктәптә уку авыр түгел, формалар киеп йөрергә тоже авыр түгел. Әзерләнү авырак. Катнашканда уже син булдырганыңны, үзең белгәнеңне эшлисең. Безне укытучы әйбәт әзерләтә. Но анда 2нче командаларда бик каты әзерләгәчтен авырлык ясаларга. Бер зур гаилә шикелле булабыз. Алар белән бергә бик рәхәт әзерләнергә. Алар бөтен җирдә поддерживать итәләр. Тагын берничә елдан әлеге укучылар мәктәпне тәмамлар. Алардан матур истәлек булып кубоклар, фоторәсемнәр калыр. Ә биредә алган белем һәм хәрби күнекмәләр авыр чакта аларга ярдәмгә килер. Шушы көннәрдә Байлар Сабасының спорт комплексында зур гаилә уеннары ГТО гаилә белән ярышының муниципаль этабы булып узды. Ул ГТО бөтен гаилә белән дип аталды. Уеннарда катнашу өчен районыбызның төрле мәктәпләреннән 9 гаилә килгән иде. Озынлыкка сикерү, турникта тартылу, йөзү буенча ярышларда көч сынаштылар. Конкурсның кагыйдәләре буенча командада әти, әни, бер кыз һәм бер малай булырга тиеш иде.
Уеннар кызыклы да, күңелле дә, файдалы да узды. Әлеге командада әти-әни һәм 2 бала катнашачак. Аларны төрле сынаулар көтә. Бу ярышлар безнең республика күләмендә үткәрелә. Республика күләмендә үтә торган ярышларның лозунгы "Без бергә" дип атала. Менә шушы "Без бергә" лозунгы астында инде уку ел дәвамында төрле конкурслар үтте. Шулай ук ярышларда. Әлеге конкурслар иҗади конкурслар, җыр, бию, кул эшләре. Менә бу үтә торган инде гаиләне һәм мәктәпне якынайту максатыннан ГТО тапшыру нормалары. Һәм менә монда әлеге конкурс безнең гаилә белән мәктәп эшчәнлеген тагы да ныгытыр дигән өметтә торабыз. Әлеге уеннарда Сабаның Сәләтле балалар мәктәбеннән Галимовлар, гимназиядан Бурхановлар, Олы Шыңардан Мубараковлар, Килдебәк авылыннан Касыймовлар, Килдебәктән Биктимировлар, Мишәннән Мифтаховлар, Ябылаштаудан Галимҗановлар, Сабабаштан Габдрахмановлар, Югары Симет авылыннан Гарифуллиннар гаиләләре катнашты. Ә инде соңгы нәтиҗәләргә килгәндә, 3нче урынны Югары Симет авылыннан Гарифуллиннар гаиләсе алды. 2нче урынга Сабабаштан Габдрахмановлар чыкты. 1нче призлы урынны Мишәннән Мифтаховлар гаиләсе алды. Җиңүчеләргә грамоталар, акчалата бүләкләр тапшырылды. Язлар матур дибез. Бәлки яз хатын-кызлар бәйрәме белән башланганга шулай ямледер. Ә бәлки хатын-кызлар бәйрәмен үткәрү өчен нәкъ менә шундый матур яз көнен сайлау кирәктер. Монысы әллә ни мөһим түгел. Иң мөһиме бу бәйрәмне барлык гүзәл затлар көтеп ала. Башта ул төрле илләрдә төрле көннәрдә үткәрелгән. 1914 елдан башлап 8 март көнне билгеләп үтелә. Рәсәйдә исә хатын-кызлар көне 1нче мәртәбә 1913 елда бәйрәм ителә. Бу көнне без әниләрне, әбиләрне, апаларны, гомумән барлык хатын-кызларны тәбрик итәбез. Безнең чыгарылышны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миңнехановның бәйрәм котлавы дәвам итә. Хөрмәтле кызлар, хөрмәтле ханымлар, әниләр, әбиләр, рөхсәт сезне шушы зур киләсе бәйрәм белән тәбрикләп китәргә. Ходай сезне шу хәтле яраткан, ин матурлыкны сезгә биргән, сабырлыкны биргән, зифалыкны биргән, мөлаемлекне биргән. Табигатьнең нинди яхшылыгы бар, алар бөтенесе сездә. Инде шушы матурлыгыбыз аркасында безнең бөтен тормышыбыз бара. Бөтен үй тормышы сезнең кулда. Сезнең зур эшләрегез инде ул иң зур эш ул безнең киләчәк буынны дөньяга китерү. Сезнең сабырлык нигезендә, тәрбия нигезендә безнең шушындай матур тормышларыбызда яшибез. Төп эшегездән, хатын-кыз булардайдан, әле сез эш урыннарыгызда да төгәл, дөрес итеп вакытында эшлисез. Бөтенес өчен бик зур рәхмәт. Сезгә кырыштай сәламәтлек, гаилә бәхете, балаларның игелеген күрергә һәм бөтен хыялларыгыз тормышка ашсын. Һәр вакытны матур, күркәм булыгыз. Бәйрәм белән сезне. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең адна информацион программасы шуның белән тамам. Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле гүзәл затлар. Борчу кайгылар барыгызны да читләтеп үтсен. Татулык, тынычлык, мәхәббәт гомерлек юлдашыгыз булсын. Хатын-кыз бәхете, хыялларыгызның чынга ашуын телибез.